Гаилә һәм мәктәп журналының юбилей саны, 100 нче саны дөнья күрде. Безнең милләтебез меңәр еллар дәвамында шушы Алтын Урда туфракларында, шушы Евразия туфракларында күрше халыклар белән озак еллар бергә-бергә гомер иткән, бергә сугышлар кичкән, төрле авыр заманнарны үткән. Менә инде безнең халкыбызда бик матур сүз бар. Ир канаты ат булыр дигән. Менә без дә шул гыйбарәне девиз итеп алып, ир-ат йөрәгендә иярләнгән ат ятыр дигән язма белән бу язманы ачып җибәрдек. Анда Кишчат авылында тәрбияләнә торган атлар, Кишчатны беләсез инде, Риза Фәхретдиновның туган ягы, менә шунда бик яхшы спорт ат мәктәбе бар, менә шушы мәктәпне безнең карендәшебез Геннадий Большаков җитәкчелек итә. Шушы кеше турында, аның атлары турындагы язма күп укучыларыбыз өчен кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Аннан килеп, безнең икенче төп менә кызыл юл булып язылып барган тема ул инде китап темасы. Мөхтәрәм галимебез Миркасыйм Госманов татар китаплы халык дип әйтә иде. Без бик күп халыклардан китапка мәхәббәт белән аерылып торабыз. Инде безнең Кыйсса Йосыф китабы, аны әби-бабаларыбыз яттан да сөйләгәннәр, укыганнар да, инде ул андагы Зөләйха, Йосыф мәхәббәте буыннан буынга күчкән. Инде ул Зөләйха исеме белән инде ни кызганыч кайберәүләр спекуляция дә ясый башлады. Аңа карамастан Зөләйха безнең халкыбыз өчен иң кадерле, иң газиз исемнәрнең берсе булып кала. Алга таба китап турындагы язманы әйтер идем. Менә шуның бер дәвамы буларак, мәчет, безнең башкалабызда бит инде Ярдәм дигән мәчет эшләп килә. Менә шушы мәчеттә булып, безнең хәбәрчебез Ирек Нигъмәти күңел күзең сукыр булмасын дигән язма сын эшләп бирде. Менә анда да китапка мәхәббәт турында сүз бара. Китап булмаса, безнең киләчәгебез юк. Әнә әлең шунысы да кызык. Менә Миләүшә Хәбетдинова дигән галимебез әйтә, әле ул интернетта утырып кына кешенең башында техник хәтер генә була икән. Ә интеллектуаль хәтер тәрбияләү өчен кеше китап укырга тиеш, китаптан аерылмаска тиеш. Ул гына да түгел, мөхтәрәм җәмәгать, менә бит йоклар алдыннан да гап-гади генә. Без телефон тотып ятабыз икән, интернетта утырабыз икән, йоклап китә алмыйбыз. Ә менә йоклап китәр алдыннан ятып, ярты сәгать, бер сәгать китап карап ятсаң, әкрен генә йоклап киткәнеңне сизми дә каласың. Аннан соң алга таба китап дәвам ит, э, безнең дәвам итәбез. Безнең э, менә һәр саныбызда, журналның һәр санында бара профориентация темасы. Профориентация инде ул ул белем генә түгел, ул һөнәр дә алу дигән сүз. Менә ни кызганыч, э, күпләребез хәтта бу заманда инде бер генә түгел, ике диплом алучылар да бар. Әмма укып бетерәләр, кайда эшлим икән дип аптырап йөриләр. Менә шушы фонда, шушы халәттә э, техникумга кереп э, һөнәр алып чыккан укучыларны бик бәхетле дип саныйм мин. Чөнки алар бердән техникумнан соң икенче, өченче курска да укырга керә алалар. Шул вакытта аларның кулында бер һөнәр була. Ул тегүче буламы ул, ул компьютерда эшләргә өйрәнәме, ул э, машина, трактор йөртергә беләме, урта белгечлек алып чыгамы. Ул инде вузда эшләмәсә дә, ул шул һөнәре белән дә китә ала. Юкка гына бит халкыбыз егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип әйтмәгән. Ерак гасырлардан килгән гореф-гадәтләрен, кәсепләрен, һөнәрләрен югалтмый икән, халык бетми, югалмый. Менә безнең халык инде 1000 елдан дип әйтәбез, кемдер әйтә, 2000 еллык дип татар халкы. Ничә мең гасырлар дәвамында үз дәүләтен төзеп, үз дәүләтен булдырып, телен ныгытып, башка төрки халыкларга үрнәк булып, шактый озын гомерләр, Болгар дәүләте булып та, Алтын Урда дәүләте булып та, Казан ханлыгы булып та, һәм инде менә рус күршеләребез белән уртак дәүләт, Россия дәүләтен төзеп тә озак еллар яшибез. Шушы озак еллар яшәгәндә татарны беркайчан да югалтмаган, онытмаган, татар белән гел бергә булган аның аты бар. Журналыбызда мәктәп темасына да зур урын бирелде. Бигрәк тә Россиянең халык укытучысы Рамил Хәлиуллин турындагы язманы мин кат-кат укырга киңәш итәр идем. Бу шундый уникаль шәхес, ул менә химия дәреслекләрен, э, барча чыккан, Россиядә чыккан, СССРда чыккан химия дәреслекләрен татарчага тәрҗемә иткән кеше. Ул гомерен, бөтен гомерен мәктәпкә багышланган. Хәтта өйләнмәгән дә. Бу инде әлбәттә аның үз шәхси үз эше, ләкин ул бөтен гомерен мәктәпкә, балаларга багышланган. Иртән китеп, ярты төндә генә кайта торган булган бу кеше әле хәзер дә сафта, әле дә, әле хәзер дә мәктәп белән аралашып тора, һаман да шунысы да мөһим, ул безнең 40 елдан артык редколлегия әгъзасы булган кеше. Менә безнең без шушындый кешеләр белән чын күңелдән, чын-чынлап горурланабыз.